Dostlar, менә Гүзәл Уразова килеп төште Мәскәү каласына. Киемнәрен әзерли. Менә аның Кемнәргә сәлам әйтим, бир. интертат укучыларына сәлам. Сәлам дусларым. Тугры тамашачылар, тугры безнең укучылар. Илдар сәлам. Исәнмесез? Исәнмесез? Ничек сезнең кәефләрегез? Сез әзерме? Без әзерләнәбез. Әзерме? Без инде теге, ничек әйтим инде теге. Мәскәүгә килдек, әлбәттә безнең баш калабыз инде ул. Ну, без беркемне дә аермыйбыз, тамашачылар безгә һәр вакыт якын. Ничек Мәскәүдә якын, шулай ук һәрбер төбәктә алар безгә якын, шуңа күрә менә күпме көчебез бар. Кайда бүтән төбәкләрдә биргән концертыбызны без бүген тырышырбыз Мәскәү каласында яраткан тамашачыларыбызга бирергә. Уңышлар сезгә, дусларым. Рәхмәт. Барыгызга да уңышлар. Туры эфирга чыгып карарбыз. Шуңа күрә бүтән кызыклы мизгелләр алда торсын. Рәхмәт.